минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, вәл-гакыйбәтү лил-муттакыйн, вәс-салату вәс-сәламу галә әшрафил мурсәлин галә Мухәммәдин вә галә алиһи вә асхабиһи әҗмәгыйн вә галә мән тәбиәһүм бил-ихсани илә яумид-дин. Аллаһу Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә безнең күңел түрләреннән чыккан мактаулар, хәмед-сәналар булсын. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа, саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә безнең күңел түрләреннән чыккан салаватлар һәм сәламнәр булсын. Аның артыннан йәргән барча сәхабәләргә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы булсын. Алар артыннан йәреп Ислам дине буенча яшик әле, Аллаһ Тәгаләгә бәндә булыйк әле дигән барча мөселман бәндәләргә Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен. Аллаһ Тәгалә Үзенең Рәсүле, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа, саллаллаһу галәйһи вә сәлләм, аша иреткән сәлам белән сәламлыйм, Әссәләмү галәйкүм вә рахмәтуллаһи тәгалә вә бәрәкәтүһ. Аллаһ Тәгалә һәммәләребезгә вә һәрберләребезгә сәламәтлек, тынычлык, иминлек насыйп әйләсен. Рәхмәтеннән вә бәрәкәтеннән ташламасын. Дөнья тормышыбызны да, Ахирәт тормышыбызны да җәннәтле әйләсен. Дөнья тормышыбызны да, ахирәт тормышыбызны да җәһәннәм газабыннан, хәвеф-хәтәрләрдән, бәла-казалардан Раббым үзе мәңге сакласын. Безнең халкыбызның ислам динен кабул иткәненә 100-200 ел гына түгел, Аллага шөкер, безнең халкыбыз ислам динен кабул иткәненә Григориан календаре белән санаганда да 1100 ел булачак, Аллаһ боерса, 2022 нче елны. 2022 нче елны безнең халкыбыз ислам динен кабул иткәненә 1100 ел була Григориан календаре буенча да. Безнең халкыбыз нәрсә? Рәсүл Әкрам салләллаһу галәйһи вә сәлләм Мәккәдән Мәдинәгә күчеп киткәннән соң дәүләт дәрәҗәсендә ислам динен кабул иткән 310 нчы елны, һиҗри буенча санаганда, 310 нчы елны безнең халкыбыз дәүләт дәрәҗәсендә ислам динен кабул иткән. Халык дәүләт дәрәҗәсендә ислам динен кабул итсен өчен, дәүләт дәрәҗәсендә ислам динен кабул итсен өчен, ул халыкка дөрестән дә, ул халыкның теге иң җәүһәрләре, иң чын җегетләре, чын кешеләре, асыл ха өлеше, асыл өлеше, ислам динен аңлап, күңел түренә кабул иткәннән соң гына була. Дәүләт дәрәҗәсендә ислам динен кабул итү, анда теге без кинолардагы кебек яки әкиятләрдәге кебек патшага килделәр дә, патша әйтте дә, патша ислам динен кабул иткән дә, бөтенесенең башыннан сыптырган да, бөтенесе ислам динен кабул иткән дип күзаллый күбесе. Ул дөрес түгел. Бөтен полководецлар, бөтен гаскәр башлыклары үз вакытында бөтенесенең төрле рәвештә әйткәннәре бар инде, Наполеонныкы гына истә калган, ләкин төрле рәвештә әйткәннәре бар, кылыч белән алып була, ләкин кылычтан саклап булмый дигәннәр. Ягъни нәрсә? Андый тизлек белән ниндидер бер территориягә килеп, үзеңнең фикереңне, шушы фикереңне өсләренә ябып була, ләкин ул фикерне саклап булмый, әгәр дә ул фикер халыкның күңеленә ята торган фикер булмаса. Менә моны без, кызганычка каршы, аңлап бетермибез. Аннан соң безнең халкыбызның гарәпләрдән караганда аермабыз бар. Безнең бер милләттәшебез дә беркайчан да пигамбәрләр белән сугышмаган, пигамбәрләрне үтермәгән, пигамбәрләргә каршы сугышмаган, пигамбәрләрнең дөяләрен суймаган, пигамбәрләрнең галәмәтләрен, теге пигамбәрлек галәмәтләрен инкарь итмәгән. Безнең халкыбыз ул яктан пакь. Менә хәтта гарәпләр дә нәрсә, ислам динен кабул иткәнче нәрсә, алар аны башта кыерсыту булган, бу теге яшереп булмаган хакыйкать. Хәтта гарәпләр нәрсә ди, не теге шундый шигырь бар, Әҗәбнә нидәкә расул расулул әнам алейкәссәлам, әҗәбнә нидәкә бинарин дурам дип. Нәрсә дигәнне аңлата? Рәсүлел-әнам, бөтен кешелекнең рәсүле. Рәсүлләһнең, Аләйкәссәлам, сиңа сәлам булсын. Әҗәбнә нидәәкә, без синең чакыруыңа җавап кайтардык, ди, бинарин дырам, теге һәлакәткә дучар итә торган ут белән, ди. Нар, ут, дырам, теге тар-мар итә торган ут, яндыра торган, һәлак итә торган. Шушындый шигырь белән хәтта гарәпләр үзләренең борынгы бабалары арасында Рәсүлебезгә каршы сугышкан кешеләр булган, кайсыберләре соңрак ислам динен кабул иткәнлеге турында таныйлар. Ләкин безнең ул яктан, Аллага шөкер, 1100 ел элек без, урысча әйткәндә, на государственном уровне, дәүләт дәрәҗәсендә ислам динен кабул иткән халык. Моны онытмаска тиешбез. Һәм аннан соң, аннан соң зур имтиханнар кичердек без. Зур имтиханнар кичердек. Хәтта үзебезнең телебезгә Бер генә түгел, күп чорларда һөҗүм булды. Ул һәрбер чорның үз һөҗүме булды һәм һәрбер чорның үз имтиханы булды. Ләкин шул кадәре безнең халкыбызның гореф-гадәтләре универсаль булган, менә әйтергә кирәк, шушы гореф-гадәтләребез, безнең халкыбызның гореф-гадәтләре ислам дине белән бергә Менә карама агачы ничек үскәндә, аның менә, беләсезме карама агачын күргән бардыр инде. Иң утын ярган кешеләр моны белә, яшьләр арасында утын яручылар булган булса, алар да белергә тиешләр. Олы яшьтәгеләр бөтенесе белә. Әгәр дә берәрсеннән көләсең килсә, аңа карама агачын ярырга куш, диләр. Шулай бит инде. Аны ярсаң ярып булмый, киссәң кисеп булмый. Менә монда яхшы мәгънәсендә, яхшы мәгънәсендә, ничек менә Карама агачының тукымалары бергә бер-берсенә кавышып үскән, ул, ул үскәндә бит теге, әйтерсең лә аның өстеннән кемдер борып үстергән кебек, менә алай үскәндә шулай борыла-борыла үскән. Әйтерсең лә кемдер менә шулай борып торган, үскәндә бераз үсә, бора, бераз үсә, бора, шулай борган кебек. Шуңа күрә шундый теге нидә, тандемда, шундый бер икесе бергә, безнең гореф-гадәтләребез, дин бер-берсеннән аермаслык дәрәҗәдә. Бу 1100 ел, 1100 яшьлек татар халкының бәхете. Безнең борынгы бабаларыбыз ислам динен кабул итүләренә бик зур рәхмәт аларга. Безгә хәзерге көндә Дингә килер өчен борынгы бабаларыбыз кабул иткән бер башка диннән адым атлап килергә кирәкми. Фәкать нәрсә? Намазга, җомгага гына йөрергә кирәк. Җомгага йөри башладың, бетте. Җомгага йөрмәсәң дә, син мөселман, ну, теге шундыйрак теге шелтәле мөселман. Колагың борырлык мөселман. Ә җомга йөрсәң, инде колагың бормаслык мөселманга әйләнәсең, тәти мөселманга әйләнәсең. Шулай бит инде? Вот. Ә, шуңа күрә шушы менә гореф-гадәтләребез һәм кайчан безнең гореф-гадәтләребез ислам диненә, безнең халкыбыздагы ислам диненең саклануына кирәклеген һәм булдыклылыгын исбатлады, Атеизм чорында исбатлады. Безнең мәчетләребезнең манаралары киселде, мәдрәсәләребез тар-мар ителде. Мәдрәсәләребез тар-мар ителде дигән сүз әле иң йомшак сүз. Мәдрәсәләребезне бастылар башта, аннары тар-мар иттеләр. Аларны тулысынча булган китапларын аннан алып киттеләр, бөтен ул китапларны алып алып чыгып, мәсхәрәләп яктылар. Учакларда яктылар китапларыбызны. Бу факт, безнең тормышыбызның факты. Гыйлемсез безне калдыра яздылар. Хәтта калдык та гыйлемсез. Ләкин Аллаһу Субханаһу ва Тәгалә безнең халкыбыздагы булган нәрсәләр белән Без мөселманча кешене юуыбыз белән, мөселман кешесе үлгәннән соң, аны мөселманча җууыбыз белән, аны, аңа җеназа укуыбыз белән Аллаһ Тәгалә, аны мөселманча мөселман зиратына җирләвебез белән, Аллаһ Тәгалә шулкадәр, Аллаһ Тәгаләгә шөкер, Аллаһ Тәгалә күңелендә иманы булмаган затларга нәрсә салды? Мөселман зиратына баруны, барудан курку салды. Һәм ярар инде дип кул селтәделәр алар. Хотя бы шунда нәрсә, татар татар булып кала алды. Без зыяратта татар булып кала алдык. Советлар Союзы вакытында менә хәзер яшьләр теге түбәтәй ки дип әйтеп торган саен, Кытайга рәхмәт, Кытай иле арзан түбәтәйне вагонлап дисәм дөрес булмый, эшелонлап ясап торган саен, түбәтәй ки, ки, ки дип әйтәбез, кимиләр, ләкин Советлар Союзы вакытында түбәтәй дефицит әйбер иде ул. То есть, ягъни Урта Азиягә барып кайткан кешенең күчтәнәче, синең башыңның размерыңны белеп түбәтәй алып кайтса, аңа бик зур рәхмәт иде инде. Синең баш размерыңны бүлеп, үзбәк, таҗик түбәтәй алып кайтса, аңа бик зур рәхмәт. Аны инде куанып, киеп йөри-йөри-йөри, аның белән су да коенып өлгерә идек без яшь вакытта. Һәм шушы түбәтәйгә килгәндә, әйтәм бит, үзебезнең халкыбыз, кызганычка каршы, бүген, ул вакытта дефицит булган әйбернең бүген кадерен белмибез. Ләкин ул Рәсүл Әкрәм саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең гадәтенә әйләнеп кайта. Менә шушы безнең халкыбызда түбәтәй киюе Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәламнең гадәтенә әйләнеп кайта. Сез бөтен хәдис җыентыкларын укып чыксагыз да, ә аларның алтау, алты хәдис җыентыгы, тагын плюс өч теге мәзһәб имамнары тарафыннан язылган хәдис җыентыгы, барлыгы тугыз хәдис җыентыгын Башыннан ахырына кадәр укып чыксагыз да, башыннан ахырына кадәр укып чыксагыз да, ихрам хәленнән тыш пигамбәребезнең яланбаш йөргә, намаз укып, намаз укыганын, мәчет буенча йөргәнен сез тапмаячаксыз. Пигамбәребез галәйһиссалату вәссәламнең яланбаш мәчет буенча йөргәнен һәм Пәйгамбәребезнең, галәйһиссалату вәссәлам, яланбаш намаз укыганын тапмыячаксыз. Без нинди генә идеальный булсак та, әле без андый идеальный түгел, безнең гел штрафной хәл булып ала, шулай бит инде. Йә монда, йә тегендә без түбәтәйне онытып калдырабыз. Әй, онытып калдырдым, әй, онытып калдырдым дип әйтәбез. Ләкин безнең халкыбыз шушы хәдис җыентыкларын укып чыкканнар, бөтенесен. Үз вакытында халкыбыз ул хәдис җыентыкларын укып чыкканнар. Әгәр дә христиан икән, ул чиркәүгә кергәннән соң нишләргә тиеш? Башын салырга тиеш. Әгәр мөселман кешесе икән, өеннән чыкканда түбәтәен киеп чыгырга тиеш. Советлар Союзы вакытында Шулкадәре дефицит түбәтәй иде, ләкин дефицит түбәтәй булуына карамастан, безнең милләттәшләребез совет чорында шушы зыяратта безнең милләтчелегебез саклану сәбәпле, каберстанга инде соңгы юлга озатырга алып барганда кешене нишли идек? Фуражкаларын артка киеп булса да, үзләрен мөселман итеп хис итәргә тырыша иде милләттәшләребез. Хәзер инде күбесе җир куенына кереп яткан милләттәшләребез, ул вакытта, әле минем ул исемдә, кешене җирләргә баргачтын, үзләренең фуражкаларын артка киеп булса да, татар булырга тырышалар иде, мөселман булырга тырышалар иде. Менә без моны онытмаска тиешбез. Ул ничектер зиһеннән җуелып китә. Ничектер зиһеннән җуелып китә дә һәм менә хәзер ничек яхшы, шулай да элек яхшы булган кебек хис итәбез. Алар булган фуражкаларын артка киюләренең сәбәбе, үзләренең кулларында рәтле түбәтәе булмавы иде. Ә безнең түбәтәй алырлык хәзер һәр кешенең акчасы бар. 50, 100 тәңкәдән тотына түбәтәй бәясе, хәзерге акча белән алганда. Теге, ни, теге, сетка түбәтәйне әйтәм инде мин. 50, 100 тәңкәдән тотына, Кытайда ясалган сетка түбәтәй. Ә безнең татар гореф-гадәтенә туры килгән түбәтәйне, ул бит теге бер түбәтәйне алдың да, ул түбәтәйне өч мәртәбә кидең дә, аннан соң эштән чыкты түгел бит инде. Түбәтәй эштән чыкмый торган продукция ул. Шуңа күрә татар түбәтәе Каядыр 400 тәңкәдән тотына. Рәсемлесен аласың килә икән, рәсем чиккәннәр өчен түлисең инде, бәясе арта. Рәсемсезен аласың икән, 400 тәңкәдән тотына. 400 тәңкәдән яхшы түбәтәй алып була. Менә без моны онытмаска тиешбез. Менә шул безнең халкыбызның түбәтәй, тәлпәк, кәләпүш дип атала инде, шулай бит, кайсы якларда төрле-төрле. Шуны киюе, ул мулланың уйлап тапкан әйбере түгел, ул минем, Рөстәмнең уйлап тапкан әйбере түгел, ул Рәдиф хәзрәтнең уйлап тапкан әйбере түгел, ул Татарстан мөфтиләренең уйлап тапкан әйбере түгел, ул теге борынгы мөфтиләребезнең уйлап тапкан әйбере түгел, ул пигамбәребез аләйһиссалату вәссәламнең нәрсә? Ки башын ялангач, яланбаш йөртмәгәнлеге. Пигамбәребез галәйһиссалату вәссәлам беркайчан да яулык кимәгән. Пәйгамбәребезнең яулык кигәне турында хәдис юк. Менә белеп торыгыз, менә нинди генә гарәп иленә барсагыз да, пәйгамбәребез яулык кигәнме дип сорагыз алардан, китерсеннәр берәр хәдис. Менә шундый без кигән яулыкны пәйгамбәребез кигән дия алырлармы? Дия алмаслар. Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәлам нәрсә кигән? Түбәтәй өстенә чалма кигән. Рәсүлебез галәйһиссалату вәссәламнең чалма киюе булган. Безнең халкыбызда чалма сакланганмы? Аллага шөкер, сакланган. Аның критерийлары сакланганмы? Сакланган, Аллага шөкер, китапларда сакланган. Тормышыбыздан чыкканмы? Тормышыбыздан Кызганычка каршы чыккан иде, хәл кире кертү турында без уйларга тиешме? Әнә шул 25-27 дәрәҗә әҗерле намазны алу турында без уйларга тиешме? Менә берәрегезгә 1000 сум урынына 27 мең сум бирәләр, шул ук эшкә дисәләр, ул бит 27 мең сум бирүче янына бара, шулай бит? 25 мең сум бирүче янына бара. Мең сум бирүчедән китә бит инде. Анда 27 мәртәбә, 25 мәртәбә күбрәк бирәләр, ди. Менә шул. Шушы Рәсүл Әкрәм саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең әдәпләре, сөннәтләрен безнең тормышыбызда татар халкы керткән булган. Менә безнең хәтта күлмәкләребезнең элеккеге төзелеше дә, элеккеге аларның тегелеше дә Ул бөтенесе пигамбәребез галәйһи әс-салату вәс-сәламнең гадәтләренә әйләнеп кайта. Ул безнең теге уйлап тапкан әйбер түгел. Тагын бер кат кабатланам, пигамбәребез галәйһи салату вәс-сәлам чалманы ташлап, чалманы ташлап, чалманы ташлап, нәрсә? Аның урынына яулык киеп йөрмәгән. Беркайчан да. Рәсүлебез галәйһиссалату вәссәлам чалманы ташлап, аның урынына яулык киеп, яулык өстенә камчыны бәйләп йөрмәгән башына беркайчан да. Дөя куа торган камчыны бәйләп йөрмәгән. Беркайчан да. Бу факт. Әгәр дә кем дә кем таба ала икән, пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәлам башына Чалмасын алып атып, чалмасыз килеш, башына яулык салып, яулык өстенә дөя куа торган камчы бәйләп йөрде дигән хәдис табасыз икән, китереп бирегез миңа. Рәдиф хәзрәт аша миңа бирә аласыз, яки миңа үземә китереп бирә аласыз. Проблем юк. Мин ул хәдисне укысам, тәүбә итәм, шулай ук рәсми рәвештә килеп сезгә сөйләп китәм. Гафу итегез, мин наданлыгым барлыкка килгән булган бу сферада, мин ул хәдисне күргәнем юк иде. Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәлам чалма ташлап, чалма киюне ташлап, чалма киюне ташлап, аның үз башына яулык киеп, яулык өстенә анда тагын шушы ни камчы тагып йөргән турында белмәгән идем, хәзер белдем дип әйтәчәкмен. Менә безнең бит шунда проблема, без үзебезнең халкыбызның тырышып җиткән нәтиҗәләреннән, кызганычка каршы, атеизмга алданып баш тарттык үз вакытында. Һәм безгә кире кайтырга кирәк аңа. Үзебезнең гореф-гадәтләребезне өйрәнергә кирәк. Ә безнең бөтен гореф-гадәтләребез нәрсә? Пәйгамбәребезнең гадәтләреннән алынган. Үзебездән уйлап тапкан әйбер почти юк. Менә Иң хәзерге яшьләр арасында таралган әйбер инде ул, теге тубык астындагы булганы утта дигән сүз. Шулай бит инде? Ыштанныңмы, балагыныңмы тубык астында булганы утта дигән хәдисләрне, хәтта ул хәдисләрне дә, ул хәдисләрне дә күреп, озын ыштаннарын нәрсә? Үзләренең носкилары эченә тыгып кия торган булганнар. Носкисының яки читегенең эченә тыгып куя да өстән, Читеге эченә тыгылып куелу сәбәпле, тубык астына бернәрсәсе дә нәрсә төшми. Ыштанның балагы, ыштанның балагы дөрестән дә тубык астына төшми. Хәтта менә шундый хәдисләрнең нечкәлекләрен дә безнең халкыбыз үти белгән. Мин элек аңламый идем, нигә соң тезгә кадәр безнең читекләр булган дип исем китә иде. Әнә бит кытайлар безгә хәзер Тубык өстеннән 2 сантиметр гына тирене әрәм итәләр. Ну, тубык өстеннән 2 сантиметр шәригатькә туры килә бит инде, 2 сантиметр җитә кала. Анда бармакны тыгып карыйсың, керми бармак җитте, значит, сөртеп була моны дип уйлап куясың инде. Ә ул, күрәсең, нефункциональный, анда штанның балагын тыгып булмый. Штанның балагы аска төшергә туры мәҗбүр була, озын штаның булса. Ә озын читек кигән безнең бабаларыбыз, менә теге легендарный безнең менә бу якларда тегелә торган читекләрне кигәннәр һәм алар нәрсә, балагына ыштанын тыгып куя да, аның мә әсфәләл кәгъбәйни финнар дигән хәдискә туры килә, ягъни ул хәдискә туры килә дигән сүз, ул хәдисне тормышына керткән була, аның тубык астына бернинди ыштан балагы төшмәгән була инде. Менә шул. Күрәсез, менә ниндидер бер нечкә урыннар бар, ә без аны, нигә ул безнең хәзер тормыштан чыгып киткән ул безнең ул гадәтләр? Хәзер син теге озын балтырлы читек кигән кешене күрсә көләләр бит бездә. Нәрсә кигән инде бу, борынгы бабайлар кебек теге маленький мук дип тә көләләр икән дә, башка берәр нәрсә, бу нинди теге сказочный герой дип әйтәчәкләр, әгәр дә озын балтырлы чигелгән, татарча чигелгән читек киеп килсә. Шулай бит инде. Ну, кызганычка каршы, үзебезнең гореф-гадәтләребездән без ерагайдык, кызганычка каршы. Шәригатебездә, ягъни тарихыбызга кайтканда инде, элек булган яхшы бер әйберебезне югалттык без. Советлар Союзы чорында булган яхшы бер гадәтебезне югалттык. Мин шуңа да кереп чыгасым килә, шуны да исләрегезгә төшерәсем килә. Советлар Союзы чорында безнең халкыбызда бер яхшы гадәт бар иде. Кеше намазга басса, намазга басса, икенче аның эше нинди иде? Коръән укырга өйрәнә иде ул. Коръән укырга өйрәнсә, Беренчерәк, икенче аның адымы нинди иде? Намазга баса иде. Менә монда 80 нче, 90 нчы елларны, 70 нче елларны хәтта намазга баскан кардәшләребез бар, юк түгел. Һәм сез мин әйткәннән соң исегезгә төшкәндер. Дөрестән дә ул шундый мод, модный иде. Мин яхшы мәгънәсендә әйтәм моны. Ул бик яхшы мода иде. Ул мода юкка чыкты. Хәзер унар ел намаз укып йөреп тә, Коръән укырга өйрәнмәгән кешеләр шая, шактый. Унар ел Коръән укып йөреп тә, намаз укырга авыр күргән кешеләр җитә. Менә шушы ике булдыклы кеше, ике төрле булдыклы кеше, намаз укый белгән кеше, Коръән укырга өйрәнсә, Коръән укый белгән кеше намаз укырга өйрәнсә, без бик алга китәбез. Без дөрестән дә алга китәбез. Шул кадәре ялкаулыкны шайтан безнең күңелгә сала, 28 хәрефне ятлау авыр безнең күңелгә. Менә намаз укыган, ун ел намаз укып та Коръән укырга өйрәнмәгән кешеләрне әйтәм. Бер мәртәбә давно намаз укыган кеше, мин аны инде бер ун ел намаз укыганга күрә Коръән укый беләдер дип уйлаган идем, мәҗлестә үземнең хатам буларак Коръән укырга куштым мин аңа. Ул Фатиха сүрәсен укыйм дип башлады, ләкин ул аны Фатиха сүрәсенең Ниндидер бер башка телдәге вариантын укыган кебек укыды. Әлхәмдү дигәнне аңладым, вәләддаллинны аңладым. Аның арасында ниндидер теге транскрипциядә ятлап, аны еллар буе кабатлый-кабатлый ватып бетергән ул аны. Шулай намаз да укып йөргән бит инде ул, бичара. Шулай, намаз да укып йөргән ул бичара. Аны тикшерүче юк инде. Кем, и 40-50 яшьлек мужикны килеп, а ну-ка, Коръән укып күрсәт әле, ул бит андый кырыс, шундый булдыклы, теге строгий мулла булып булмый хәзер. Хәзер син строго берәрсеннән килеп сорасаң, Коръән укый беләсеңме дип, ул аннары айлар буе мәчеткә килмәячәк. Анда требование зур икән диячәк. Шуңа күрә бу да инде бичара ун ел буе намаз укып йөреп, Коръән укылганда Фатиха сүрәсенең укылышын белмичә йөргән икән. Югыйсә тыңлаштыргалый да инде, теге Гали Җабирләр, ниләрне кабызып куя кебек, мин бит инде кабызып куйгач аны тыңлый дип уйлыйсың. Ул машинада барганда кабызып куйганына, оказывается, не в счет икән, аны кеше тыңламыйча бара икән. Аны мин мәтәм бу гел дисклар тыңлап йөргәч, бу бераз укый беләдер дип. Шуңа күрә чамалап мин аңа Коръән укырга куштым. Бу кытайча укып бирде миңа инде Фатиха сүрәсен. Беркем дә аңламады аны. Мин дә аңламадым, беркем дә. Нәрсә эшләде инде бу? Үзем нәрсә эшләдем дип үкендем мин мәтәм. Нәрсәгә кешегә шулай ни бирдем инде, куштым, боердым. Кызарып бетте, нитеп бетте, ул үзенчә волноваться итте инде. Ә бөтен гаеп нәрсәдә? Үзебездә. Менә нинди мулла кире кага. Менә әгәр дә берәрегезнең укырга өйрәнергә теләгә теләгегезне мулла кире какса, ул бит инде минимальный выговор алачак, кире какканын белсәк, шулай бит инде. Ну ничек инде, мулла башың белән сиңа кеше килде дә миңа Коръән укырга өйрәт дип әйтте. Минем вакыт юк, слушай, анда вот мине көтәләр дип китеп барырга ярамый. Син все туктыйсың, адресларны аласың, графикларны, кайчан, нәдә, менә атнага ничә көн киләбез, менә сәгатьтә көтәм, килә, килеп килгәнче шалтыратасың, исәнме анда, не передумалмы дисең, шулай бит инде. Менә шулай булырга тиеш бит инде идеалда безнең. Без мәдрәсәгә җибәрәбез хәзер. Ну, әлхәмдүлилләһ, яхшы. Ләкин мәдрәсәгә җибәрү бер хәл, ләкин бер кешенең күңеленә ята, мин аңлыйм кешеләрне, кемнеңдер күңеленә ята мәдрәсәгә барып, анда тулы гыйлем алырга, кемнер күңеленә ятмый, кемгәдер менә шундый бер мулла белән бер Коръәннең серләренә керәсе килә аның. Мәдрәсәдә системаны түгел, ә мулла белән керәсе килә. Мулла белән бергә керәсе килә. Мулла белән бергә утырып, анардан күрәсе килә аның. Менә шушы диннең нурын шушы мулла аша аласы килә. Аның хакы ул, ул аны алырга хокукы бар. Ә мулланың обязанносте, ул вазыйфасы әнә шушы нәрсәне бирергә инде, Коръәнне укырга өйрәтергә. Ул бик зур әҗер. Рәсүл әкрәм, менә без иң яхшы булырга телибез. Кеше иң яхшы булыр өчен конкурсларда катнаша, шулай бит инде. Анда конкурсларда катнашып, пластмасс чиләкләр ота инде, шулай бит инде. Анда ведерочкалар, уенчыклар отып кайта. Куана инде, мин оттым, ди. Конкурста катнаштым да, беренче урын алдым да, миңа пластмасс чиләк бирделәр анда, пластмасс ведерочкалар бирделәр, ди. Бик яхшы, ди, куана. Иң яхшы булдым мин, ди. Мин оттым, ди, конкурста катнаштым, ди. Шулай бит инде? Бу яхшы хәл. Яхшы, аның чиләге дә кирәк тормышта, берсүзсез. Ләкин Пәйгамбәребез галәйһиссәлам хайрукум ман тәгалләмәл Куръана ва галләмәһу дигән. Менә без иң яхшы кеше кем ул дип сорыйбыз. Шулай бит инде? Гел тормышта кеше иң яхшы кеше кем ул ди. Сезнең хәерлегез иң хәерлегез ди. Хайрукум ман тәгалләмәл Куръана, кем Коръәнне өйрәнгән, вә галләмәһу, һәм аны өйрәткән. Бер нәрсә дә әйтмәгән Пәйгамбәребез, башканы әйтмәгән. Димәк, нинди генә синең крутой эшләрең булса да, син имам-хатыйб икән, син имам-хатыйб тарафыннан теркәлеп куелган кеше икән мәчеттә, Синең каршыңа кеше килеп басты икән, мин Коръән укырга өйрәнәсем килә дип, укырга өйрәтә белмәсәң, укырга өйрәткән кешегә син кулына китереп тоттырырга тиеш. Менә Рәдиф хәзрәт ул точно белә, менә аңа тапшырабыз. Уже Рәдиф хәзрәт үзе белә, кая аны тапшырырга, шулай бит, ул аны алып бара да, монда мәдрәсәдә укытучыга кавыштыра. Ну, үзең белеп, Коръән укый белеп, Өйрәтеп, аннан соң аны шулай ук Рәдиф хәзрәткә килеп күрсәтеп, менә шул кешене Коръән укырга өйрәттем иде, бер карап ал әле, дип әйтүе, ул зур бәхет. Зур бәхет. Миңа, миңа калса, зур бәхет дип саныйм мин аны. Ул бит инде бик зур бәхет. Менә син кешенең Коръән укырга өйрәнүендә сәбәп булдың икән, һәр аяте саен, һәр хәрефе саен сиңа әҗер язылып тора. Без бит инде дөньяда теге дивидендлы булган эшкә рәхәтләнеп акчаны бирер идек. Ну, ахирәттә дә бит менә ахирәткә шундыйрак примерно ни, капитал дип әйтик инде, ахирәт капиталы. Гамәл турында әйтәсем килә. Безнең игътикадыбызда, игътикадыбызда гамәл иман шарты түгел. Менә нәрсәне аңлата бу? Гамәл иман шарты түгел. Кешенең, кеше бу аңлата шуны, бер ара мөселманнар арасында, мөселманнар арасында хәдисләрне букваль аңлау сәбәпле, букваль аңлау сәбәпле, аятьләрне букваль аңлау сәбәпле, хәдисләрне һәм аятьләрне букваль аңлау сәбәпле. Ә бу дөрес түгел. Бу дөрес түгел, алай ярамый, алай аңларга ярамый. Бигрәк тә пәйгамбәребезнең тормышы турында белгән кеше, аның тормышын пәйгамбәребезнең туган телендә укыган, өйрәнгән кеше хәдисләрне һәм Коръән аятьләрен теге букваль, хәрефле, хәрфән-хәрфән аңлау ярамый икәнлеген аңлый, аңлый. Һәм шуңа күрә, шуңа күрә менә шул динне, Коръәнне һәм хәдисләрне букваль аңлаучы кешеләр мөселманнар арасында фетнә куптарганнар. Бигрәк тә бу фетнә Пәйгамбәребез галәйһиссалату вәссәламнең һиҗрәтеннән 100 елдан алып 200 елга кадәр барган фетнә бу. Бу фетнә бик зур афәткә китерде. Нәрсәгә китерде? Мөселманнар бер-берсенең башын кисүгә китерде. Алла сакласын. Аллага шөкер, безнең халкыбыз монда катнашмады. Татар халкы монда катнашмады. Табигыйннар арасында татарлар күп булуына карамастан, Табигыйлар арасында татарлар күп булган. Бөтен дин тарихчылары табигыйлар арасында татарлар күп булганлыгын раслыйлар, ягъни сер итеп күрмиләр. Бөтен дин галимнәре татарлар арасында, татарлар арасында табигыйннар күп булганлыгын Инкарь итмиләр, кире какмыйлар. Киресенчә, аның шулай булган икәнлеген белеп әйтәләр. Гамәлгә. Гамәлгә килгәндә, бөтен аятьләрдә һәм хәдисләрдә без күргәнебез нәрсә? Хәрефле рәвештә, турыдан-туры караганда, гамәл, гамәл иманның өлеше килә, белән килә кебек. Ләкин пәйгамбәребезнең тормышында булган кайбер мәсьәләләрне оныттыртып, оныттыртып, нәрсә? Менә шушы пәйгамбәребезнең һиҗрәтенең 100 ел, 100 нче елыннан алып 200 нче елга кадәр булган арада мөселманнар арасында кан коелуга барлыкка килә. Ни сәбәпле? Ник дисәгез, Пәйгамбәребезнең эшләрен һәм сүзләрен алар букваль рәвештә аңларга дип тәкъдим итәләр. Букваль рәвештә аңларга дип тәкъдим итәләр. Букваль рәвештә аңлау сәбәпле, Коръән аятендә нәрсә килә? Вәл гаср, Аллаһ Тәгалә гасыр вакыт белән ант итә. Иннәл инсана ләфи хуср, чынбарлыкта кешелек, бөтен кешеләр Хәсрәттә әл-инсан дия, ягъни бөт кеше, һәрбер кеше, мин дә, син дә, ул да, бөтен кешеләр хәсрәттә, югалтуда. Илләлләзинә амәну, иман китергәннәрдән гайре, вә амилус-салихат, һәм изге гамәлләр кылганнардан гайре. Ягъни иман китереп, изге гамәл кылмасаң, Син хәсрәттә, вә тәвасау бил хаккы, ягъни син иман китереп, теге яхшылыкны васыять итмәсәң, син хәсрәттә, иман вә тәвасау бис сабр, иман китереп, сабырлыкны васыять итмәсәң, сабырлыкка чакырмасаң, син хәсрәттә, дип әйтә торган булганнар. Бу букваль аңлау сәбәпле. Менә Коръән аятен алабыз һәм букваль, хәрефле, хәрфән-хәрфән аңлыйбыз. Ул дөрес түгел. Моңа каршы дәлил булып тора нәрсә? Каршы дәлил булып тора Ясир дигән сахабәнең гаиләсе белән булган вакыйга. Ясир дигән сахабәнең гаиләсе, алар ислам диненә кабул итәләр Мәккә чорында, пәйгамбәребезнең Мәккәдәге чорында. Һәм аларны Мәккә мөшрикләренә элемтәләре, әҗәтләре күп булулары сәбәпле, элемтәләре күп булу сәбәпле, эшләре күп булу, тыгыз булу сәбәпле, аларны Мәккә мөшрикләре килеп җәберлиләр. Җәберлиләр, Ясирның күзе алдында ата-анасын үтерәләр. Бу булган хәл. Бу теге мин уйлап тапкан әйбер түгел. Моны хәтта светский галимнәр дә де-факто шулай булган дип кабул итәләр. Де-факто шулай булган. Һәм Ясиргә әйтәләр, Әллат вәл Гузза дигән ниләрнең, Мәккә мөшрикләренең путпәрәстләрен таны! ягъни Мөхәммәд пәйгамбәрнең диненнән ваз кич, җибәрәбез, диләр. Ясир алар әйткән сүзне әйтә дә, әйткән сүзне әйтә дә, нәрсә? Аны җибәрәләр. Һәм нәрсә инде? Пәйгамбәребезгә сразу мөселманнар арасына хәбәр җибәрәләр. Ясир мөселман түгел ул, диләр. Ник дисәң, ул без аңа Ләт һәм Гоззә дигән потпәрәстне кабул итергә кушканнан соң, Ул кабул итте, без шуңа күрә аны җибәрдек. Кабул итмәгән булса, үтергән булыр идек. Әтисе белән әнисен үтергәндәй бугазлаган булыр идек, диләр. Нәрсә эшли? Сахабәләр арасында шик-шөбһә барлыкка килә. Эх, предатель дигән фикер. Ну, барыбер инде ул, ул, ул фикер барлыкка килә. Пигамбәребез ничек әйтә? Менә пигамбәребез ничек әйтә? Әгәр дә пигамбәребез буквально динне караган булса, әнә теге буквалистлар кебек караган булса, ул әйтер иде, муртәд дир иде. Хәзер яшь мөселманнар арасында иң яраткан обзывание муртәд бит инде. Чуть что муртәд кенә диләр бер-берсенә. Муртәд дир иде. Юк, пигамбәребез әйтте, әбширу әли ясир бил җәннә ди. Әбширу әл Ясир бил җәннә. Ясирның гаиләсен, нәселен, семьясын җәннәт белән куандырыгыз, ди. Әгәр пәйгамбәребез аны кяфер мөшриккә санаган булса, ул әйтер идеме Әбширу әл Ясир дип? Ул аңа киресенчә әйтер иде. Йә хәсрәтә ли әли Ясир дигән булыр иде. Нинди югалту Ясирнең гаиләсенә. Әнисе, әтисе җәннәттә, малае җәһәннәмдә дигән булыр иде. Малае утта, тәмугта дигән булыр иде. Ләкин вә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва сәлләм әбширу әли Ясир бил җәннә диде. Шул сүз белән Бөтен мөселманнар арасында булган шик-шөбһәне пәйгамбәребез төбе-тамырыннан кисеп атты. Пәйгамбәребез, аләйһиссалату вәссәлам, мәҗбүри рәвештә әйтелгән көфер сүзләрнең буш сүз икәнлеген исбатлады. Мәҗбүри рәвештә әйтелгән буш сүз икәнлеген исбатлады. Мин сезгә күбрәк әйтәм, мәҗбүри рәвештә хәтта кешенең авызына тутырып, ураза кешенең авызына тутырып, ашны салган булсалар да, суны салган булсалар да, ул аларны йоттырырга мәҗбүр булган булса да, аның бит уразасын бозмыйлар, ул мәҗбүри кылынган эш. Әйтәләр, әнә коммунистлар вакытында килгәннәр дә көчләп авыз ачтыралар иде. Авыз ачылмый анардан. Нияттә ураза. Нияттән ураза. Ният бит күңел эше. Сиңа коммунист килеп бер литр су эчерсә дә, Мәҗбүри рәвештә синең уразаң бозылмый. Атеист килеп инде, ул вакыттагы комиссар атеист икән, атеист килеп сине бер литр су эчерсә дә, синең Аллаһ Тәгалә каршында ниятең дөрес булу сәбәпле бозылмый, аны боза алмый ул. Ник дисәң, синең Аллаһ белән элемтәң туры. Син зәгыйфь, син көчсез аның каршында, ул сине мәҗбүри рәвештә шундый эш кылдыртты икән, әгәр дә Мәккә мөшрикләренең, Мәккә мөшрикләренең Ясирга әйтергә көфер сүзе әйттерткәннән соң да, көфер сүзен Аллаһ Тәгалә кабул итмәгән икән, Аллаһ Тәгалә аның иманын кабул иткән икән, ул мөселман булып сакланган икән, ниндидер гамәл, гамәлдә булган Мәҗбүрилек, әлбәттә, шулай ук саналмый. Ник дисәгез, иман эше гамәлгә караганда өстенрәк. Иман эшендә, әгәр дә шундый Аллаһ Тәгаләнең безгә карата рәхим-шәфкате күп икән, гамәлдә тагын да күбрәк инде. Кызганычка каршы, менә шушы диндәге булган нечкәлекне белмәү сәбәпле, күп кеше ураза тотуын туктый торган булган. Туктатырга ярамый ураза тотуны. Ураза, күңел эше ул. Рәсүл Әкрәм саллаллаһу галәйһи ва сәлләм аша Аллаһ Субхану ва Тәгалә безгә ураза өчен әҗерен әнә әҗзи бихи дигән. Ас-сауму ли, әү ас-сауму ас-сиям ли, ва әнә әҗзи бихи. Ураза минем өчен ди, һәм аның өчен мин әҗерен үзем бирәм ди. Ураза минем өчен һәм мин аның әҗерен үзем бирәм, ди. Һәм безнең уразага кеше сәхәр ашап керде икән, һәм сәхәр ашап керде яки сәхәр ашамаса да дигән ният белән керде икән, вакытында ниятен кылды икән, ниятенә керде икән, уразасын. үзенең теләге белән бозмады икән, аның уразасын беркем дә боза алмый. Хәтта кемдер бозырга тырышкан булса да, каза кылырга мәҗбүр булса, бер көнгә бер көн каза кыла. Мәктәптә укымаган чорда, эштә эшләмәгән ял көннәрендә аны каза кылып була. Сүзсез, җип-җиңел. Бер көнгә бер көн. Хәтта ул шикләнсә дә, менә ураза тоттым иде, килде дә атеист миңа эчертте су. Бер көнгә бер көн генә ураза сиңа каза кылырга кирәк. Ник дисәң, ул сине кимсетү белән, сиңа зыян салу белән, синең гаиләңне ач калдыру белән угрожать итеп эчертте бит аны. Эшләгән кешегә булса, аны аңа әле теге колхоз вакытында печән бирмим дип эшли торган колхозчыга инде иген бирмим дип куркытканнар инде. Мәктәптә укыган кешегә мәктәптә укытмыйбыз дип куркытканнар. Шулай куркыту сәбәпле, ул бер көнгә бер көн ураза казакласын. Хәтта ураза боздым дисәң дә. Менә шуны без аңларга тиеш. Шуңа күрә гамәл, гамәл, ул иман өлеше түгел. Соң сорау туа. Алай булса, ислам динендә гамәл нәрсә ул? Менә ислам динендә гамәл нәрсә ул? Ислам динендә гамәл ул безнең хәзинәбез. Гамәл хәзинәбез. Ислам динендәге булган гамәлләребез ике төрле була. Берсе дөнья хәзинәсе, берсе ахирәт хәзинәсе. Дөнья хәзинәсе, үзеңә син дөньяда нәрсәләрне эшләп алдың шул, телефонга акча җыйдың, сатып алдың, бу телефон син дөньядагы хәзинәң, дөньядагы байлыгың, шулай бит инде. Акча эшләдең, күлмәк, кием алдың, дөньядагы малың синең. Бу дөнья хәзинәсе. Ахирәт хәзинәсе нинди? Изге гамәлең. Кеше синең ярдәмеңдә мохтаҗлыгын сиздең, бардың да сорадың, сиңа минем ярдәм кирәкме? Кирәк, диде. Килдең, ярдәм иттең аңа. Аллаһ ризалыгы өчен ярдәм иттең. Ахирәт хәзинәсе. Ике рәкәгать нәфел намаз укыдың, ахирәт хәзинәсе. Биш вакыт намазыңны укыйсың, тырышып-тырышып, ахирәт хәзинәсе. Биш вакыт намазыңның сөннәтләрен укыйсың, ахирәт хәзинәсе. Уразаңны тотасың, ахирәт хәзинәсе. Кемдер сине мәҗбүри рәвештә уразаңны тотырга зыян салды, ләкин син аңа карамастан, аннан соң, көне, көне, көн тапканнан соң, буш көн тапканнан соң, отпуск алганнан соң, отпускыңда тот, тотмаган көннәреңне, уразаңны тотып бетердең, ахирәт хәзинәсе. Болар бөтенесе ахирәт хәзинәсе. Зәкят түлисең, ахирәт хәзинәсе. Хаҗ кыласың, ахирәт хәзинәсе. Фарыз хаҗың, ахирәт хәзинәсе. Калганнары нәфел. Ун, 100 булса да, нәфел хаҗлар. Берсе генә аның фарыз, беренче генә фарыз шәригатьтә. Менә бусы ахирәт хәзинәсе. Безнең гамәлләр хәзинә. Ләкин алар безнең нәрсә? Иманыбызның мерилосы түгел. Безнең иманыбызның сәбәбе дә түгел. Күбесе шуны бутый. Шуны бутый да, буталчык барлыкка килә. Ә нигә гамәлне иманга кертергә ярамый? Ник дисәң, гамәлне иманга кертсәк, намаз укымаган кеше кяфер була, ураза тотмаган кеше кяфер була, Хаҗ кылмаган кеше кяфер була, зәкят түләмәгән кеше кяфер була. Ә кайсыбыз менә бу шәригатьнең биш баганасының, биш өркененең бишесен дә үти алган кешеләр? Юк, без бит бишесен дә үти алмыйбыз. Кайсындыр зәгыйфьлек белән үти алмыйбыз, кайсындыр мал булмау сәбәпле үти алмыйбыз, кайсындыр мал булса да ялкаулык сәбәпле үти алмыйбыз, кайсындыр мал булса да саранлык сәбәпле үти алмыйбыз. Шуңа күрә безнең зәгыйфьлегебез ул. Ләкин иманыбызныкы юклыгы түгел. Иманыбыз бар. Каян моны беләбез? Аллаһ Тәгалә күңелебездә үзенә ышануны салганын сизәбез бит. Аллаһ Тәгаләгә ышанабыз бит без. Кеше бит, менә Аллаһ Тәгаләгә ышана икән, Аллаһ Тәгалә аңа иманын бүләк итте икән, күңеленә салды икән иманын, аңлауны бирде икән, ул берни эшләтә алмый аны. Аллаһ Тәгалә иманны бирүче, Аллаһ Тәгалә иманны алучы. Аллаһ Тәгалә иманны биргәннән соң кадерен белүче, акыллы мөселман, кадерен белмәүче ахмак булып кала. Ник дисәгез, кадерен белмәгән әйберне Аллаһ Тәгаләнең алу ихтималы зур. Кадерен белмәгән әйберне алу ихтималы зур. Иман, иң зур байлык, чынлап та иң зур байлык һәм күңел түребездәге иманыбызның кадерләп яшәргә кирәк. Шуңа күрә гамәлгә кереп алдык без сезнең белән. Гамәлгә кергәннән соң гамәлләрнең кайсылары турында бик кайгыртырга кирәк? Гамәлләрнең икесе турында бик кайгыртырга кирәк. Беренчесе, гамәлләрнең фарызы турында кайгыртырга кирәк. Фарыз гамәлләрнең саны Әбү Хәнифә мәзһәбендә безнең татар халкының галимнәре тарафыннан сакланып килгән 40 фарыз. Әнә шул 40 фарызны өйрәнегез. Шул 40 фарызны өйрәнегез. Кем шушы 40 фарызны үти икән, аның буш эшкә вакыты калмый. Шул 40 фарызны кем өйрәнә икән, аның һәрвакыт өйрәнергә бер әйбере була. Менә шул 40 фарызны белегез, өйрәнегез дә, белегез дә. Алар бөтенесе китапларда язылган. Хәтта ятласагыз да зыян китермәс. Дөньягыз да, ахирәтегез дә камиллеккә һәм бәхет-сәгадәтегезне генә арттырыр. Ник дисәгез, нигә ул 40 фарыз фарыз дип атала? Ник дисәгез, аның һәрберсенең, һәрберсенең обязательный икәнлеген, мәҗбүри икәнлегенә Коръәндә аять бар. Һәрберсенең, һәр 40 фарызның фарыз икәнлегенә аять бар. Үтә, үтәүчесенә әҗере җәннәт икәнлегенә аять бар. Үтәүчесенә җәннәт икәнлегенә аять бар. Аны калдыручы кеше, калдыручы кеше гөнаһкяр икәнлегенә аять бар. Аны инкарь итүче кеше кафир икәнлегенә аять бар. Шуңа күрә безгә шул 40 фарызыбызны өйрәнү кирәк. Ансат бит. 40 фарызыңны белсәң, синең буш эшкә вакыт калмый. Ник дисәң, бер карыйсың, берсен үтисең, икенчесен үтисең икән тормышыңда, өчесен, дүртесен, бер егермесе үтәлә. Менә мин сезгә әйтәм, намаз укыган кеше, ураза тоткан кеше, намаз намаз укыган, ураза тоткан кеше якынча бер унсигез-егерме фарызны үти. Ну әле бит егерме-егерме икесе калган. Егерме-егерме икесе калган бит әле. Димәк, нәрсә? Есть куда расти, урысча әйткәндә. Үсәргә урын бар. Я акча булмау сәбәпле, я саранлык сәбәпле, я ялкаулык сәбәпле, анда гел шул безнең фарызга зәгыйфьлек китерелә. Үтәвенә! Үтәргә теләмәвенә түгел, үтәргә телибез аны без. Без теләргә тиеш фарызны. Ләкин аны без сан буларак бер дә уйланган юктыр. Менә уйланган юк икән, җавабын әйтәм, фарызның саны кырыгау. Мөселман кешесенә обязательный булган гамәлнең саны кырыгау. Кайберәүләр аны инде ди күбәйтеп тә җибәрә, ләкин кырыгысы аның шәригатьтә исбатланган 40 фарыз. Кырыгысы да фарыз. Алар бер-берсе белән багланган, алар бер-берсенең эченә кергән, ләкин аларның бөтенесенең саны, менә болай теге җыеп алсаң, теге нине чәчәкләрне җыеп алганнан соң, бөтенесен бергә җыеп алганнан соң, кайсыдыр эчтә кала, кайсыдыр тышта кала, ләкин бөтенесе чәчәкләр. Шулай бит инде? Болай шулай ук 40 фарыз да, 40 фарызны җыеп алдың, Шушы бер-берсе белән багланган бер организм кебек үтәлеп барырга тиеш ул тормышта. Бөтенесе бергә. Бөтенесе бергә үтәлеп барса, җәннәт. Бөтенесе бергә үтәлеп бармаса, немножко газап, аннары җәннәт. Бөтенесе үтәлеп булма. Инкарь гына итмә. Кире генә какма. Фарыз түгел генә дип әйтмә. Фарыз, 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 фарыз дип тор. Фарыз дип әйтеп торганнан бер дә кимемәс. Ә кимчелегең булса, шунда әйтәм бит, бераз теге чеметереп булса да җәннәткә эләгү өмете бар. Аннан соң харам әйберләрнең саны да бар икән. Әз дә, күп тә түгел, җитмешәү. Әз дә, күп тә түгел, җитмешәү. Ләкин без аларның, кызганычка каршы, үтәлә инде кайберләре, кызганычка каршы. Бигрәк тә гайбәт инде ул менә теге безнең, ул вирус инде, теге халык вирусы. Мин нигә җитмешнең туктар идең анда, аракы эчүгә туктар идең, анда теге башка берәр теге кимчелеккә туктар идең. Аллага шөкер, яшьләргә бер мактаулы сүз әйтеп була. Яшьләр арасында хәзер аракы эчү популярлыгы кимеде, Аллага шөкер. Монда инде теге. сотовый телефоннар да файдасы бардыр. Кеше интернетта уйнап, теге компьютер уеннары уйнап утырып, әзрәк эчәләр, Аллага шөкер. Ансы бар. Но ни теге гайбәт бар, малай, гайбәт юк түгел. Ой, менә аны без ничектер чыгарырга кирәк. Ник дисәгез, гайбәтне Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә мөселман кешенең башка мөселман кешесенең мәетенең мәетенең итен ашау белән тәңгәл итә. Итен ашау ди, дөресен әйткәндә. Мисал өчен, сезгә бер генә теге китерәм инде, бер мөселман кешесе Башка мөселман кешесенең гайбәтен сөйли икән, ялганламый, гайбәтен сөйли. Ялганлау уже ул теге ниже плинтуса инде ялганлау. Гайбәтен сөйли, ягъни тегенең турында сөйли. Гайбәтен сөйли икән, димәк, теге мөселман Үле хәлендә, үле хәлендә, бу килә дә, гастрономдагы кебек килә дә, итен кисә дә ашый, итен кисә дә ашый. Менә килә дә, итен кисә дә ашый, шуның кебек. Бу, шуның кебек түгел, бу шул Аллаһ Тәгалә каршында. Бу шул, мин ялгыш теге гел аятьтә булган туры Аллаһ Тәгаләнең сүзен бераз теге сүз белән йомшартам, гафу итегез. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әюхиббу әхәдүкүм ән йәкүлә ләхмә әхиһи мәйтән, мәйтән, мәйтән фәкәрихтумуху ди. Әюхиббу әхәдүкүм, ә сезнең берәрегез, ән йәкүлә ләхмә әхиһи, әхиһи, үзенең кардәшенең итен ашыйсы киләме ди? Мәйтән, мәет хәлендә. Үлгән хәлендә. Үлгәннән соң мәет булган хәлендә. Фәкәрихтумуху, ди. Соң бит сез моны теге мәкруһ күрдегез, ди. Тискәре күрдегез, ди. Мәкруһка да хәзер әйләнеп кайтабыз. Мәкруһка да кереп чыгырбыз. Биш минутка гына. Вот. Моны бит сез, фәкәрихтумуху дигән сүз, тискәре күрдегез, ди. Отвратительным нашли, урысча әйткәндә. Омерзительным нашли. Омерзительный, отвратительный мәгънәсендә. Теге чирканчык эш күрдек, җирәнеч эш күрдек. Менә шундый мәгънәләрдә. Шуңа күрә менә шушы барган да җитмешесен дә өйрәнергә кирәк. 70 харамны да өйрәнергә кирәк. Ни өчен? Җитмешесеннән дә сакланыр өчен. Менә укып утырасың, анда список китә. Беренчесе, ширек көфер. Аллага шөкер, юк. Ник дисәң, шул китапны укымаган булыр идем, ширек көфер булса. Ширек дигән сүз инде ул потка табыну ширке, көфере Алланы инкяр итү, Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Шулай бит? Болар безгә кагылмый дип өметләнәбез инде. Аннары китә инде золым салу, аракы эчү, анда теге һәм берсе артыннан берсе китеп, җитмешәү алар. Боларның бөтенесенә шулай ук катгый дәлилләр бар. Катгый дәлилләр бар. Менә шушы 40 фарыз белән 70 харамнан саклансак, ә харам нигә ничек була харам? Коръән һәм Пәйгамбәребез тарафыннан китерелгән теге пәйгамбәребез өстенә яла ягып булуыннан имин рәвештә китерелгән хәдис, мутаватир хәдистә килгән, Коръәндә яки мутаватир хәдистә китерелгән, ярамый дип китерелгән, эшләүчесенә җәһәннәм вәгъдә ителгән, Мәңге түгел, ләкин җәһәннәм мосылман кешегә мәңге түгел, но җәһәннәм вәгъдә ителгән, эшләмәүчесенә эшләмәү өчен җәннәт вәгъдә ителгән. Менә кеше зина кылырга мөмкинлеге бар, акчасы да бар, мөмкинлеге дә бар. Ул зина кылмый Аллаһ ризалыгы өчен. Хәтта бөтен теге медицинский справкаларына хәтлек бар икесендә дә. Хатын-кызлар да, ир кеше дә, икесе дә сәламәт. Бөтен возможность бар зина кылырга. Ләкин алар нәрсә? Зина кылудан баш тарталар. Икесе дә. Алла ризалыгы өчен баш тарталар, җәннәткә якынаялар. Күзаллыйсызмы, менә яки шул ук гайбәттән көчле гайбәтче, шундый матерый гайбәтче, шундый генеральный гайбәтче тота да, мин гайбәт сөйләмим бүгеннән, ди. И принципиально кеше белән әз сөйләшә башлый, только по делу. Килде, так. Синдә суган бармы? Юк. Все, тогда, сәлам алейкум. Китте дә барды. Все, давай, сәлам алейкум. Бетте. Синдә песок бармы? Юк. Юк, колбаса китте дә барды. Ә итек, итек, итек бармы? Юк. Китте дә барды. Итек бармы? Ничә сум тора? Давай, менә шул хәл икән. Только повезло яшә. Үзе матур гайбәтче, кешеләр арасында теләсә әллә нинди генә гайбәтләр корып, төрле-төрле утлар чыгара ала торган гайбәтче. Ләкин ул Аллаһ ризалыгы өчен аннан баш тарта икән, җәннәткә якыная. Әллә белмисең, әллә ул җәннәткә якыная, җәннәткә иртәрәк керәчәк, әллә гомер буе намаз укып, ләкин гайбәт сатудан туктамаган кеше. Тукталырга кирәк храмнан. Храмнан туктамасак нәрсә? Храмнан туктамаучы кеше, изгелек кылып та храмнан туктамаучы кеше нәрсә? Үзенең сум, тишек сумкага әйбер төяп барып, шушы әйбере сумканың тишегеннән коелып барган кебек. Менә сез чыгасыз да, нәрсәдер анда, бәрәңге, бәрәңгегә капчык белән чыгасыз, капчыкның төбе тишек, тулысынча. Эй, тутырасыз инде ул капчыкка бәрәңгеләрне, тутырасыз, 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 тарттың да, капчыкның төбеннән коелып калды. Син тагын тутырасың, шатланып, бөтен бакчаны тутырып чыктың. Ә бөтен бәрәңге кая? Бакчада калды. Сиңа бак капчыгыңа тулдымы? Тулмады. Шулай итеп, таратып бетерәчәк гайбәтче, интригант гайбәтче, шундый генеральный гайбәтче, гайбәтче восьмидесятого уровня, әгәр дә ул тәүбә итмәсә, әнә шул Капчыгына ничек бакчада бәрәңгесен тишек капчыкка бәрәңге тутырып, шул тишек капчыктан бәрәңге коелып калган кебек, төбе тулысынча тишек капчыктан бәрәңге коелып калган кебек, шулай ук гайбәтченең дә эше хәтәр. Ә шушы гадәттән үкенеп, шул гадәтенә кайтмаган кеше, әлбәттә, җәннәткә якыная. Әлбәттә, җәннәткә якыная. Инде фарыз, харамны әйттем. Мәкруһка гына да кереп чыгам. Безгә гарәпләр ягыннан дин мәгълүматы килә башлаганнан соң, гарәпләрдә мәкруһ дигән хөкем, бигрәк тә теге хәнәфи мәзһәбе булмаган мәзһәбләрдә, башка мәзһәбләрдә мәкруһ дигән төшенчә бераз башкарак. Анда теге башкарак инде. Дип кенә әйтеп була. Башкарак. Ә Әбү Хәниф мәзһәбендә, бигрәк тә татарларда таралган аның төшенчәсе, төбе тамырына карый. Ягъни безнең мәзһәбтә мәкруһ дигән әйбер, мәкруһ дигән әйбер, харамлыгы исбатланмаган, ләкин бөтен хәдисләр, аятьләр тарафыннан тиргәлгән, тиргәлгән, харамлыгы исбатланмаган бөтен әйбер мәкруһ булып санала. Харамлыгы исбатланмаган, ләкин Коръән аятьләре һәм хәдисләр тарафыннан тиргәлгән, поруганный, орышылган, кабахәт гамәл дип табылган. Кабахәт гамәл ди, ләкин җәһәннәм дип әйтми, мисал өчен. Кабахәт гамәл ди, ләкин җәһәннәм дими. Аны кая кертеп була? Була кертеп. Әбү Хәниф мәзһәбендә шуңа күрә мәкруһ ике төрле була. Берсе тәхрими, менә шул Коръән тарафыннан, хәдис тарафыннан тиргәлгән, җәһәннәм вәгъдә ителмәгән. Бу нәрсә инде? Мәкруһ тәхрими була. Хәрамга якын мәкруһ. Хәрамга якын ул мәкруһ. Бик якын. Һәм Була икенче мәкруһ, мәкруһ тәнзиһи. Мәкруһ тәнзиһи нинди? Тәнзиһ дигән сүздән. Так, монсы мондый мәкруһ. Тиргәлгән, ләкин бик көчле тиргәлмәгән. Так себе гына, теге үтәмәсәң хәерлерәк дигән форматта. Ягъни бу эшне эшләмәсә кеше, эшләмәсә бер дә буялмый, эшләсә әз генә буяла. Әз генә буяла. Мәкруһ тәнзиһ янсы. Эшләмәве белән кеше үзен пакь саклый. Менә кешегә әйтәсең бит инде, менә асфальт буенча барганда, яңгыр явып киткәннән соң, аягыңны күтәреп чапма дисең балаларга. А то ыштан балагың буяла дисең, шулай бит инде. Менә шундыйрак монысы тәнзиһи була инде. Ул вроде чабырга кызык та, чапмаса да була кебек, чапмаса хәерлерәк инде. Чапмаса, әнисе ыштанын юырга мәҗбүр булмый. Ә чапса, кайтуга стиралкага салырга мәҗбүр була инде. Анда вроде и буялмаган да, вроде буялган да, шундыйрак хәлдәгеләре. Ник дисәгез, хәдисләрнең саны күп. Аятьләрнең саны, әлбәттә, анда теге әле без санап бетерерлек булса, хәдисләрнең санын санап бетергән кешеләр аз, бөтен хәдисләрнең санын санап бетергән кешеләр бик аз алар. Булса да, мин аларны белмим андыйларны. Хәтта, мисал өчен, Бухари хәзрәтләренең дә анда теге бихисап хәдис яттан белгән булуына карамастан, дөрес хәдисләр җыентыгына бик аз хәдис керткән ул, бик аз өлешен керткән. Һәм башка галимнәр дә шулай бик аз өлешен генә керткәннәр, бөтенесен кертмәгәннәр, бөтен белгән хәдисләрне кертмәгәннәр. Шуңа күрә хәдисләрнең саны күп булу сәбәпле, менә шундый мәкруһ тәхрими, мәкруһ тәнзиһигә бүленүе ул хикмәткә ия булган эш инде. Шуңа күрә инде мин сезне алҗыттым, кайберләрегезгә хәтта йокысы килеп китүе ихтимал. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.